Күңелгә хуш килгән көйләрне ишетү белән шундук серле музыка дөньясына чумасың. Ә бит бары тик искиткеч яңгырашлы көйләр генә тыңлаучының күңеленә үтеп керә ала. Нәкъ менә шундый үзенчәлекле көйләр авторы бүгенге Илһам Лайв сәхифәсенең кунагы. Таныш булыгыз. Яшь автор башкаручы, композитор, күп кенә бәйгеләр җиңүчесе Азат Гыймадиев. Мин музыка дөньясына тумыштан ук килеп кердем дип әйтсәң була, чөнки минем әти һәм әни аларның үзләренең группасы бар иде, шул үзләренең вакытларында инде. Группаның исеме Төнге Казан иде һәм алар заманында концертлар белән, гастрольләр белән йөриләр иде һәм эш кассета чыгардылар. Һәм шуңа күрә минем инде тумыштан музыкага мәхәббәтем бик зур иде. Ә инде беренче көйне мин 11 яшемдә генә яздым. Ләкин әлбәттә аның сыйфаты бик яхшы түгел иде инде. Менә синең репертуарыңда татар телендәге җырлар белән бер рәттән рус һәм инглиз телендәге җырлар да бар. Менә әйт әле, ничек син репертуарыңны шулай төрләндерәсең? Дөресен генә әйткәндә, мин үземә нинди стильдә иҗат итәргә шул стильдә иҗат итәм. Минем рус һәм татарча һәм инглизчә җырлардан тыш әле инструменталь композицияләр дә бар инде, неоклассика стилендә. Миңа шундай акустик лирик стиле ошый һәм шуңа күрә мин шушы стильләрдә иҗат итәм. Җырларыма шулай ук сүзләрне үзем язам. Мәсәлән, җырларымнан бер изекне хәзер мин тәкъдим итәсем килә сиңа. Гөрләвекләр аккан, алсу таңнар аткан, җирдә без оча белгәнбез, күз салыгыз. Сары дәфтәр белән язган җырлар калыр, ә без китәрбез, закка китәрбез, барыбыз. Афәрин, Азат, афәрин. Менә яңа җырлар иҗат итүнең шулай ук материаль ягы да бар, һәм менә бу мәсьәләне син ничек хәл итәсең? Әлбәттә, Гөлназ, иҗат иткәндә чыгымнарсыз булмый. Минем ул өлкәдә хәл ителгән. Хәзер минем кирәкле оборудованиеләр бар, инструментлар. Һәм мин үземнең җырларымны да үзем яздырам һәм үзем сводить итәм. Шуңа күрә хәзерге вакытта минем минималь чыгымнар китә иҗат иткәндә. Минем эш инструменталь альбом чыкты һәм шуның берсендә шулай ук инде русча җырлар да бар сүзләр белән инде. Һәм шулай ук иң соңгы минем чыккан җыентык ул татар телендә үзем язган җырлар. Инструменталь альбомнарны мин инде Россия күләмендәге лейбллар белән берлектә чыгардым. Нәрсә илһамландыра сине? Илһам дигәндә минем композицияләрем берәр инде зур хис кичереш булганда языла. Әйбәт булсын, начар булсынмы, күңелгә рәхәт булсынмы, рәхәт булмасынмы, әгәр дә берәр инде хис туплый икән күңелне тулысынча, шул вакытта минем җырлар иҗат ителә. Һәм башка бер нәрсәгә дә бәйле түгел. Тик син ишет мине иркәм, уянышымда шарасыз калдырган әрдигән күңелемне бары син төзәтә аласың. Битараф булмасаң, җанымның яшәвен теләсәң, ярамны ямарсың.